Ничә яшьләр генә тулса да, якыннарыбыз һаман яшь кала. Дип башлана Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Гөлфия Расим кызы Багдаловага багышланган махсус концерт иртәсе. Нәкъ бүген аңа 60 яшь тула. Шунлыктан бәйрәменә аеруча матур төс өстәү максаты белән бар якыннары җылы котлау хаты язганнар. Беренчеләрдән булып аны тормыш иптәше Рамил Расимович, кызы Рита, тормыш иптәше Наил, оныклары Эльвина, Айсылу һәм Самина, сеңлесе Гүзәл Расимовна, тормыш иптәше Равил Шамилевич, уллары Радик, Рамиз гаиләләре белән котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә карт апалары Яфарова Рәхимә Ислямовна, карт кыдагысы Рәхимә апа Байгузина да гаиләсе белән кушыла. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ир иттең. 2 баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, якыннарымны хөрмәтләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти, әниең биргән. Шунлыктан аларга беренчедән олы рәхмәт җиткерәсем килә. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеремнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянышларым булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып, нык хөрмәт итеп яшиләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Сөекле туганыбыз, кодагыем, юбилеең котлы булсын. 60 яшең, 60 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бердә моңсулык таратмасын. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман гөрләтеп үскән иде. Тормыш иптәшен яратып кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күргән кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Гөлфия Расимовна, якыннарыгыздан сәлам буларак матур җыр кабул итегез. Аны сезгә дип махсус тормыш иптәшегез сайлаган. Бәхетле булыгыз. Bir yılmayıp qaradın nigə? Qartayıp meni ғашиqman, ғашиq özüңə. Ömür ütsə də, şalları düşsə də, özüngni siyəm, qartlıq jitsə də. Ömür ütsə də, şalları düşsə də, özüngni siyəm, qartlıq jitsə də. Çeşlerime ak düşə, yol ötkən sayın. Birgə canım yaşikşə, gümrünün əməlin. Ömür ütsə də, şalları düşsə də, özüngni siyəm, qartlıq jitsə də. Ömür ütsə də, şalları düşsə də, özüngni siyəm, qartlıq jitsə də.
бизи, сөю ялқыны. Яп-яш әлі күңілім, бәхет түгелімі. Ғүмір өтсә дә, шаулары düşсә дә, өзіңні сүйем, қартлық жетсә дә. Ғүмір өтсә дә, шаулары düşсә дә, өзіңні сүйем, қартлық жетсә дә. Ғүмір өтсә дә, шаулары düşсә дә, өзіңні сүйем, қартлық жетсә дә. Ғүмір өтсә дә, шаулары düşсә дә, өзіңні сүйем, қартлық жетсә дә. Җир шарында иң кадерле кеше билгеле Газиз әни. Инде әгәр аның юбилейлары җитә икән, аңа бу хакта аеруча олы иттереп сөйлисе килә, дип башланган Гөлфия Расим кызы Багдаловага багышланган чираттагы котлау хаты. Аны без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. Кадерле кызы Гөлнара гаиләсе белән һәм кудагысы Руфия Равиловна Аббасова язганнар бу юлы. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез, сине 60 яшьлек юбилеең белән шын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куерлык зур хәрефтән ана. Әткәебез белән 2 балагызны да итагатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта да, хезмәт юлында да үзен тик камилләштереп яшәде. Аны бар туганнар, дуслар, күршеләр дә хөрмәт итте. Кадерле кодагыем, мин дә балаларның теләкләрен дәвам итеп, үземнең берничә сүземне өстәп китәр идем. Дөрестән дә, син олы хәрефтән кеше. Чөнки ничә еллар инде балалар белән бергә яшәгән вакыттан алып, туганнар сыман гөрләп, аралашып гомер итәбез. Шушы дәвердә күп сулар акты. Ләкин син бер кайчан да үпкәләтмәдең, агыр сүзләр әйтеп рәнҗетмәдең. Үзеңнең акыллы, тәртипле, тәҗрибәле булуыңны күрсәтеп яшисең. Юбилеең белән котлап, кода белән икегезгә тигез гомерләр телим. Әлеге гомердә бары бәхетең генә булсын иде. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин дип торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагаш. Безнең өчен бәхет син булгаш. Юбилеең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да, күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу, кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын, йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Гөлфия Расимовна, машаллах, күз тимәсен, бик тәүфыклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, юга
югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат, безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Ерактагы туганыңнан якындагы күршең кадерлерәк дип халыкта әйтем яши. Бу сүзләрне нык аңлаган күршеләрен, Гөлфия Расим кызы Багдалованы матур 60 яшьлек юбилее белән ихлас күңелдән күршеләре Рәшидә Ханнановна, кызы Эльмира, Гөлсинә, улы Марс гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан, кадерле күршебез, туганыбыз шикелле үк якын булган дустыбыз. Юбилееңдә сине назлы фәрештә белән чагыштырасыбыз килә. Без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуыңны телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Янәшәдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай якыннарың, балауныкларың, дусларың, күршеләрең булсын иде. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын. Балавыныкларың шатландырып яшәсеннәр. Гомере буе күрше хакын хаклап яшәгәнең өчен меңләгән саваплар язылсын. Тус һәм шырпы артыннан гына түгел,
Әшін мәгънәсендә рухи бердәмлек артыннан йөргән аралашу бәйләсен безне. Рәхмәт булганың өчен, гаиләң белән бик якын кешеләр итеп яшәгәнегез өчен. Күңеле алтын кешенең бәйрәме дә күңелле. Көндә үткәрәсе килеп тора туган көнеңне. Туган көндә үзеңне дә мактыйсы килеп тора. Мактап тормыйк, шәплегеңне барсы да белеп тора. Бәхет кенә алып килсен туасы иртәләрең. Татып яшә дуслар иңен, якыннар иркәләвен. Шатлыкларың артып торсын, калкып торсын кесәңдә. Бу заманда ул да кирәк нәрсә генә дисәң дә. Шул теләкләрне Худайга җиткереп куйык инде. Бакалларга салынганын киптереп куйык инде. Кадерле Гөлфия Расимовна, күршеләрегез сезне нык хөрмәтлиләр һәм моны дәлилләп бүләккә җыр да юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә. Яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелне җиде дә, йөрәкне сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелне җиде дә, йөрәкне сигезде, гомер үткәнлеге
Үзеңнән соң матур хатирәләр, сагынып сөйләрлек истәлекләр калдыра белергә кирәк. Безнең хезмәттәшебез, дустыбыз Гөлфия Расим кызы Багдалова күңелләрдә хөрмәт итәр өчен, яратыр өчен чын дустыбыз булып өлгерде. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый, дип язалар элеккеге май эшкәртү заводында бергә эшләгән хезмәттәшләрегез. Мәвлегөл Хусаиновна, Равилә Якуповна, Зәйтүнә Хасановна, Нурия Адельшевна, Равиля Абдуловна, Асия Рәшитовна, Сания Абдуловна, Рәйхана Миясяровна, Руфия Равилевна, Фатыма Якуповна һәм Суфия Шакировна. Безнең дустыбыз башлап хезмәт юлын райпода, сәүдә тармагында башлап җибәрде. Ләкин аннары 2 дистәгә якын безнең белән бергә май эшкәртте. Сизмәдек тә, яшь чаклар кайда очканын. Бүген тагын беребез олы 60 яшьлек юбилеен каршылый. Элек бит эшне чын эш дип башкара идек. Үз саулыгыңны кызганмыйча, җиң сызганып иртәдән кичкә кадәр эшләдек. Эшли дә белдек, ялда итә белә идек. Гөлфиябез икесендә дә беренчеләр рәтендә булды. Аның гаиләсе дә бик матур. 2 кызы да үзенә ошаган уңган, тырыш, күркле балалар. Оныклары да аның алтын алма кисәкләре. Гомере матур җыр сыман дустыбызның. Бары күзләребез тиеп, бәхетен генә югарыдан күпсенмәсеннәр иде. Безнең кадерлебез шикелле дуслар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, барышын уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса ярдәмгә чаба. Гөлфиябез заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап яши. Яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән бала оныклар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит бик яшь диярләр. 60 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 30 гына дисәк, булыр тулырак. Йөзең шибәр, холкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сыкландырып. Хөрмәтле Гөлфия Расимовна, хезмәттәшләрегез юллаган бар теләкләре дә чынга ашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгәдәй, гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдәй.
қадірлегіне ғұмырыңның, ұнат әлі ауыр шақларын. Еске алып бүгін бірге өткенлерінің яқшы яқларын. Яшы жерде бүгін кедейке, яшы рәхіт қойғы білмеді. Ғұмыр бик ұлы, бик та ғазиз, бик қадірлегіне кімгеді. Ғұмыр бик ұлы, бик та ғазиз, бик қадірлегіне кімгеді. Бик қадірлегіне ғұмырыңа, бүгін тағы бір ел үстелі. Үсті Құдай бақыт үйбі, қойғы хасрет кіне үстәмі. Яшы жерде